Хайырлы күн Татарстан, хайырлы күн, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы матур көн телибез. Бүген чәршәмбе, димәк эфирда уйнагыз гармуннар тапшыру. Алын баручыларыбыз Татарстанның атказанган артисты Наил Сәгъдиев һәм Айзилә Батырханова Мөслим районының гармунчылары белән таныштыруларын дәвам итә. Sizning motor kiygizni тыңлый, якташыгыз Фуат Абый Садриевның китабында укып бетердем. Аңлавымча, бу сезнең шулай яраткан китабыгыз әйеме? Якташыгызның әлеге китабы. Фуат Абый безнең Мөслим ягына безнең якташысы. Ул һәр вакытта халыкчан. Аңлаешлы итеп да. Шулай шул. Камил абый, менә сезнең яшьлек елларын искә төшерик әле. Siz bit инде шушы авылның иң оста гармунчысы, шулай бит. Нинди көйләр уйныйдыгыз яшьлегегездә? Яшьлек елларында. Яшь вакытта бит обычно күбрәк мәхәббәт турында уйный торган бит инде. Анасы әкренләп уже авыл көйләренә кереп китте, иске борынгы көйләрне уйный башлайсың бит инде. Яшь бара-бара уйландыра. Ничектер мәшләй, табигать шулай бирелә бит инде. Башта Хәзерге вакытта гына уйнарга тырышасың итәсең. Анасын ипләп кенә илекле көйләр. Уже алар көйләр уже үтембәрәк, моңлырак. Димәк, гармон, беләсезме, монда нәрсә бетерә кирәк? Гармон ул шундый уен коралы, музыка уен коралы. Һәр ел фасылының үзенә бер көе булган кебек, гомернең дә һәр мизгеленең үз көе бар һәм гармон да шушы гомернең һәр мизгеленә туры килә торган көйләрне сайлап бирә безгә, әйме? Шулай инде менә ишен пушкан вакытта, куягытта бушлык булып ала бит инде, төрле вакыт була. Шугытта аласың да уйный башлайсың. Анда аның гармоннарда баянда нидә уйный башлагачтан үзенә узыртыгы начар хисләр уйлар уже качыга тоже икенче төрле карыйсың. Шулай. Үзегез шушы авыл егете бит инде. Мөслим районы, Әнәкәй авылы егете. Жолна туып үстем. Әти әнигез кем иде? Бала чакта уйныйдыгыз бу гармонда? Шуларны да искә төшерик әле. Безнең бәләкәй вакытта бер талән гармоны бар иде. Аны мин шыңгырта татырган инде. Әти бар мунчага барып бирән дигән, мунчага бара торган. Мунчада анда бер кем юк бит, бакадан башка. Беренче тамашагызга бакалар идеме? Башта үзе кыстыра инде, анан гармонда таләндә пошунпат бирәйтәдем, шунда иптәп өйрәнеп киттем инде. Аннан соң инде Бана баянга күчтем. Уйнаучыларыгыз бар иде инде, димәк, әйме? Әтигез уйныйды, димәк. Әткәдә уйныйдыр безнең Солтангали бабай да уйнаган. Сез бик матур көйләр уйныйсыз, әйме? Үзегез дә көйләр язасыз дип ишеттем, бу дөресме? Ну, булды инде бер-ике көй язган идем. Һәм хәзер ашым белмә антыла баянда мен. Нәрсә турында иде? Нәрсә илһамландырды сезне шулай көйләр тудырырга? Натурмыш иптәшем Гөлләрия мәктәптә укганда бер матур насыйга язган иде. Шул авылларында басылып чыкты район газетында инде. Шунда клубта культура директоры шигырем күчештедер шигырьгә. Ипләп кенә шуңа шигырь айтып аңа инде булу. Аңа яздым. Менә бит егетләр нинди булган, Мөслим егетләре. Яраткан кызларына көйләр язганнар, җырлар багышлаганнар. Гармон белән, баян белән, яңгырманда кармы, буранмы уйный торган инде. Шулай. Менә сез әйттегез, урамнарда уйныйдык дип. Хәзер уйныйлармы соң? Бабайлар, бәлки яшьләр дә сезгә карап кушылып уйныйлардыр. Моны җәй кенә
уран бәйрәмнәрен оештырганда уйнадык бит. Инде ураннарда. Ну, яшьләр хәзер бик юк шул. Кызганыч. Я шуны тыргызасы иде бит. Тыргызу нәгъмә сездән, сезнең кебек бабайлардан тора бит ул. Үзеңә тормыш ул. Хәзер бит аның балалары телефонда күбрәк утыра. Менә аерырга кирәк бит аларның телефоннан, Ярар булыр әле, өйрәтербез инде аларны да. Менә карап торам, игезнең түрендә бу бит инде шулай ук бик үзенчәлекле гармон. Безнең әйнә вараксин гармоны дип әйтәләр булгайса да уйный беләсез димәк. Безгә дә уйнап күрсәтмәссезме? Моның тарихы бу Свердловский. Күреп торам, бу инде шактый вакыт тузанын ашаган. Менә монда аның. Минем белән бер яшьтә бер инде бу. Моны бер бабай бүләк итеп калдырган абыйга кайтып бирде менә. Ярар, вараксин гармонында тавышын ишеттек, монысы инде кыңгыраулы яшел гармон дип әйтәләр моның безнең якларда, Саратовский гармон, Монысы каян килде сезгә шундый матур иттереп бизәкләре, ничек аның куеп ясалган, әллә үзегез бизәдегезме буларны? Юк, бу биттәш сигетнеке. Сезгә шулай бүләк итеп бирде инде. Биреп кенә торды уйнарга, потому что юк, анык табып булмый хәзер буларны. Шулай шул. Урамда кыш, күңелдә сабан туйрыгы. Тиздән килә җитер җәйләр дә рәхәтләнеп, шушы Саратов гармуннарын кулыгызга алып, сабан туйларны гөрләтерсез әле, ярыймы, Камил абый? Алла бирсә, Алла бирсә. Hörmətli tamaşaçılar, minəm yanəşimdə Tuğan Yak Kişləri deyən ansambl həm anın жетекçisi Əlfiyə xanım. Əlfiyə xanım, xəlləriniz nişək? Rəhmət, bik yaxşı. Əlfiyə xanım, özünüzün ansambl turunda bir-iki sözünü aytağız əli. Rəhmət. Mənə bizning Tuğan Yak Kişləri ansamblı indi 40 yıllap yaşap kile. Мен indi 83 yılda muzika оқытырға шушы Мәллә Тамақ авылына билгеләнгән идем. Һәм менә шушы вакытлардан инде безнең районда бик матур традиция, смотр концертлары бара. Менә шу концертлар өчен һәм яңа ел бәйрәмнәре өчен, сабан туйлары өчен безнең инде менә шундый ансамбль кирәк булды. Һәм без менә үзеннән-үзе шундый ансамбль оешты. Менә янәшәмдә без торган Алмаз белән без инде 83 елдан бирле шушы ансамбльдә уйнап киләбез. Һәм аның составы бик төрле алмашынып килә. Инде ул алмашыла да ул җире булгачтан кемнәрдер китә, кемнәрдер килә. Бар иде вакытлар 20-шәр гармончы баянчы белән сәхнәгә чыккан вакытлар. Менә бүгенге көндә инде 4-без эшләп килә шушы ансамбльдә. Без инде 40 ел буе менә шушы ансамбльне саклап киләбез. Аллага шөкер. Аллага шөкер, әйе. Район сәхнәләрендә чыгыш ясыйбыз менә һәр ел. Смотр концертларында да бик матур чыгышлар асып, бик яхшы урыннар алабыз.
бик яхшы бәялиләр. Ой, әфәрин, сезгә әфәрин. Әлфия ханым, менә шундый сорау. Мәлләт тамактан сез бит инде шул авыл бит инде сездән, әйме? Менә бу авылда тагын гармунчылар бармы? Бар гармунчыларыбыз, барысы да килә алмады бүген инде. Төрле сәбәпләр аркасында без әле булай гына түгел, бик күп гармуннарда уйнаучылар да бар. Әле без киләчәктә чыгыш ясаганда ишәербез дип торабыз. Бүген менә шулай килеп чыкты, Алла бирсә. Әлфия ханым, менә юратларны аңлап була инде, менә алар бит инде гармунда уйнап, электән килә бит инде ул, кем гармунда уйный, ул бөтен кызлар аныкы инде менә. Менә сез бит инде сезгә хатын кызга ничек инде гармун кулга эләкте? Бик башлангычта укыган вакытта ук музыка укытырга безгә Зәлиф апа килде. Һәм бик кызыгып карадым мин аның уйнавына. Ул бездә озак тоткарламады. Мин Симәк Урта мәктәбендә укыдым. Зәлиф апаның уйнавына гашыйк идем мин. Һәм шушы үзем инде уйный белмәсәм дә шушы теләк мине Лениногорский музыкаль училищесына укырга илтте. Һәм менә шушында инде мин Әлхәмдүлилләх баянда уйнарга өйрәндем. Мин әле Түбән Табын мәктәбендә менә бик күп укучыларына курай ансамбльләрем бар. Курайда уйнарга өйрәттем, гармунда уйнарга өйрәткән балаларым да бар. Менә шушылай итеп гармун белән гармун юлдашым булды инде гомергә. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезнең каршыгызда Көмеш Моңнар ансамбле булды. Көчле алкышлар. Менә безнең тамашачыларыбызга бик тә кызыктыр. Ни өчен нәкъ менә Көмеш Моңнар ансамбле исеме ни өчен нәкъ шулай сайланган икән? Бу турыда безгә Дамир абый сөйләр. Дамир абый, ни өчен шулай? Көмеш Моңнар ансамбленың исеме инде ул шушы җирлектә үзебезнең гармунчылар тарафыннан куелган исем. Һәм инде бу ансамбль бик күптән төзелгән ансамбль. Монда инде безнең өлкән яшьтәге абыйларыбыз да уйнады, яшьләр дә уйнады. Менә бүгенге көндә инде һаман кешеләр үзгәреп торса да, ансамбльнең исеме шул ук калды. Әйтергә кирәк, монда төрле җирдә эшләүче хезмәтчеләр бар, буравайда эшләүчеләр дә бар, җирлегебезнең фермерлары да шушында. Монда инде кем булуына карамастан, вакыт булган чагында килеп шушы ансамбльдә уйнап, әзрәк кенә булса да үзебезнең репертуарыбызны яңартабыз. Безнең тапшыруыбызның исеме бит инде Уйнагыз гармуннар дип атала. Менә сезнең ансамблегез өчен, Көмеш Моңнар ансамбле өчен гармун ул нәрсә? Көмеш Моңнар ансамбле өчен гармон безнең инде иң беренче чиратта җирлегебездә бик күп гармунчылар һәрвакытта да инде аларның күбесе инде бүгенге көндә мәрхүм булсалар да алар безгә шушы гармон уйнау осталыкларын калдырып киткәннәр. Әйтергә кирәк, Ташер авылыннан Гумировлар гаиләсе, бөтен балалары, әтисе гармонда уйнадылар. Бүгенге көндә инде бер бәләкәй егетләре Казан мәдәният институтын бетереп, шунда татар халык ансамблендә эшли. Инде энекәшләре авылда бүгенге көндә шушы әтиләренең
гармоннарын ремонтлап, бүгінгі күнде яңаларын үзләренекен алып, шушы татар гармонын соклап калар һәм дә инде аны халыкка җиткерәләр. Бүгенге күндә татар халык моңнарын гармонда җиткерәләр. Нидән Туйгил авылында да шушындый ук нәсел белән уйнаучылар бик күп. Мин әйтергә кирәк, менә бүгенге көндә Расиха Бедим, Расиха Бедим җитәкче, аның инде оныгы бүгенге көндә баянда уйнарга өйрәнә безнең мәдәният мөселмандәге сәнгать мәктәбендә. Шуңа күрә инде гармон моңнары әле безнең авылыбызда киләчәктә дә Алла бирсә яңгырар дип әйтәм һәм дә халык. Амин, шулай булсын. Халыкны үзенә тартып кичәләр үткәргән чагында инде бүгенге көндәгечә гармон моңнары яңгырар дип өметтә калабыз. Biz de şuşu tileklerge barımız da kuşulabız, barlık tamaşaçlarımız da kuşula. Şuna göre bar tarafta yangırap tırsın garmon mıgnarı. Uynağız garmonlar! Hürmetli tamaşaçılar, şunun bilen Müslim rayonu garmonчыларына bağışlanған тапшыруларыбызны тәмамлыйбыз. Алдагы чыгарылышларда безне яңа, күңелле сәяхәт көтә. Бездән аерылмагыз. Уйнагыз гармоннар тапшыруы Татарстан Республикасы рәисе каршындагы телләр комиссиясе ярдәме белән әзерләнде. Бүгенгә шулар иде. Без сезнең белән саубуллашабыз. Исән, имин булыгыз. Şulpanı kalka altana da tan gülsümünü uyata gülsümü tanda kırga barıp ay urağını oynata gülsümü tanda kırga barıp ay urağını oynata Bas elle gelsin Eyde bulayra Bas eyde ümme gelsin Zor bəxtinin şatqıları görünсін Bas əylənmə gülsün, bilenləri bөгünсін Basуында zor bəxtinin şatqıları görünсін Basуында zor bəxtinin şatqıları görünсін Gülsün uşuqda, gülsün utda Yigit көңілін яндыра Бик ешулай сүйгенінде Ішті қайран қалдыра Бик ешулай сүйгенінде Ішті қайран қалдыра Басайдәмі гүлсін, мидәнләрі бөгінсін Басуында зор бәқітнің шатқылары көрінсін Басайдәмі гүлсін, мидәнләрі бөгінсін Басуында зор бәқітнің шатқылары көрінсін Басуында зор бәқітнің шатқылары көрінсін
басуында зор бақытның шаттық